Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба койбер темалар турында. Шолуда капиталь ремонт дәвам итә. Яңа шәһәрдәге 3-11 йортында нинди үзгәрешләр көтелә? Сугыш ветераннары өчен госпиталь поликлиникасында өлешчә капиталь ремонт үткәрелә. Ремонт эшләре кайчан тәмамланачак? Биектә туктап калганнар. Мәдәният һәм ял паркында күзәтү тәгәрмәче туктап калган. Шакитлар әйтүенчә, берничә кеше 6 катлы йорт дәрәҗәсендәге биеклектә калган. Ашыгыч хезмәтләр оператив рәвештә килгән, әмма аларны биеклектән төшерүләрен көтәргә туры килде. Ди Чаллылылар. Вакыйга урынында безнең төшерү төркеме булды. Бүген аттракционнар паркында сезон ачылу сәбәпле шактый күп кеше булган һәм һәр каруселдә диярлек кунаклар булган дип уртаклаша шәһәр халкы. Көтмәгәндә электр уты бетә һәм барысы да туктап кала. Кто катался, естественно, на колесо обозрения, все максимально аккуратно остановилось, все вышли, а наверху-то люди не могут, они так спуститься. Все, оставили. Все ждали, что это когда-то вопрос решится, и так просто даже до лестницы оттуда не достать. Они в таком месте неудобно находятся. Вот, и ждали, потом даже генератор пригнали. Александр Лухичина шулай ГЭС бисәсендә тулайым электр энергиясе булмавында белдерде. Шаһитлар әйтүенчә, хәлне көчле җилдә катлауландырган ашыгыч хезмәтләр инде кунакларны төшерергә әзерләнгәндә аттракцион эшләп китә. Вины парк культуры отдыха, то, что произошло, нету. Было отключение электроэнергии, аттракцион исправен. Сетевая организация проводила ремонтные работы в непосредственной близости от первой дороги. В ходе работ был случайно поврежден кабель, что привело к приостановке работы аттракциона «Колесо обозрения». Нарушение было оперативно устранено специалистами. Уже в тот же день аттракцион возобновил свою работу в штатном режиме. Администрация Комсомольского района приносит извинения посетителям за временное неудобство. Хәзерге вакытта проблема хәл ителгән һәм аттракцион үз эшен дәвам итә. Лилия Гатина, Яна Вальзу, яңалыклар. Җилдә үтәли йөрмәячәк, түбәдән су да үтмәячәк. Шалыда капиталь ремонт дәвам итә. Төзүчеләр торак фондын яңарталар. Һәр йортта төрле эшләр башкарыла. Ләкин менә вакыт кыска, көзге яңгырлар башланганчы барысын да тәмамларга кирәк. Минем хезмәттәшем яңа шәһәрдәге 3-11 йортының ничек үзгәрүен күреп кайтты. Түбәне ремонтлау явым-төшем булмаган уңай һава торышы булганда үткәрелә. Бүген эшчеләргә бәхет елмайды һәм алар вакытны югалтмыйча 3-11 йортының түбәсен яңарталар. Надо ловить погоду, чтобы погода хорошая была. Вот сегодня дождя нет, работаем. Дождь был бы, надо было работу приостановить. И работу нужно делать так, чтобы, например, если вдруг сегодня мы работу не успели сделать и пошел дождь, чтобы не подтопило квартиры, не затопило квартиры. Мәсәлән, яныслыкта 2 катлам урнаштыралар, ә инде су җыела торган урыннарда 3. Слоя вот самые низкие места, потому что здесь самая агрессивная среда и идет общий сток сюда, поэтому здесь усиленно идут. А по ковру практически протечек не бывает, в основном по примыканиям. С первого материал раскатывается, ложится ровно, чтобы не было гармошек, там складок, чтобы не было. Она должна немножко лежать, а потом начинаем уже закручивать половину. Половину закручиваем. Вторую половину начинаем уже клеить. Түбәне ремонтлаудан тыш 3-11 йортында кайнар һәм салкын су белән тәэмин итү, су чыгару, җылыту трубалары яңартылачак. Старые трубы, они уже, во-первых, они проржавели, то есть были потери в плане протечек и всего остального. Сейчас, как вы видите, подвал сухой, все хорошо. Шалда барлыгы 8 йорт капиталь ремонтланачак, махсус комиссия көн сайын эш барышын тикшерә. Смотрим за соблюдением технологии, за соблюдением норм охраны труда, за спецодеждой, как люди работают, со страховкой или без. В случае нарушения качества мы немедленно даем предписание и в случае необходимости останавливаем работу. Ләкин андый очраклар әле булмаган. Төзүчеләр эшне август аенда тәмамларга ниятли. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Пациентлар турында кайгырту, сугыш ветераннары өчен госпиталь поликлиникасында өлешчә капиталь ремонт үткәрелә. Ул Татарстан Республикасы сәламәтлек саклауның беренчел звеносын модернизацияләү төбәк программасын гамәлгә ашыру кысаларында уза. Нинди үзгәрешләр көтелә? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез.
Соғыш ветераннары үшін госпиталь поликлиникасында үлеше капиталь ремонт үткәреләме. Медицина учреждениесі штат режимында эшли пациентларны кабул итү туктатылмаган. Табибларны һәм шәфкать туташларын вакытлыча башка блокларга күчергәннәр. Расписание биргә килүчеләр өчен уңайлы итеп төзелгән, ләкин соңыннан һәрбер кешенең айрым кабинеты булачак. Бүгенге көндә безнең табибларга яңа кабинетлар ясыйбыз. Технический кабинетларны бөтенесен подвалга төшерәбез дә, аларга зуррак әйбәт кабинетлар ясыйбыз. Безнең пациентларга да, безнең табибларга да, эшләргә дә, тереләргә дә уңайлырак була. Беренче катта профилактика бүлеге урнашкан һәм уңайлы көтү шартлары булдырылган, рекреация зонасы киңәйтелгән, диспансерлаштыру һәм планлы медицина тикшерүләре үткәрү өчен кабинет шулай ук күпкә иркенрәк. Это помещение для проведения диспансеризации населения. Мы его переделали из практически 4 мелких, маленьких, не очень удобных для пациентов и для работников кабинетов. Убрали все внутренние перегородки, объединили в большое, светлое, удобное для работы и для пациентов помещение. Поликлиникада барлык тәрәзәләр идән япмалары алыштырылган, керү төркеме җылытылган. Беренче ката элек салкын иде дип билгеләп үтә табиблар. Су белән тәэмин итү канализация системалары, автомат индивидуаль җылылык пункты яңартылган, подвалдагы магистраль челтәрләр алыштырылган. Булар барысы да 90нчы еллардан бирле файдаланылган. Ә барлык үзгәрешләрне тиздән бәйләргә мөмкин булачак. Капиталь ремонтның якынча тәмамлану датасы агымдагы елның июль ахырына кадәр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яз һәм хезмәт бәйрәме. Шалыда барлык районнарда күңел ачу программасы әзерләнде. Бу спорт уеннары, төрле мастер-класслар, концертлар, аттракционнарны рәсми рәвештә эшләтеп җибәрү, бүләкләр уйнату һәм башка бик күп нәрсәләр. Халык йөрүшләре көндезге сәгать 12-дән Җиңү паркында, Мәдәният һәм ял паркында, Энтузиастлар бульварында узды. 14 сәгатьтә чараны Азатлык мәйданында уздыру планлаштырылган иде. Һәм безнең төшерү төркеме дә шундай бәйрәмдә булып кайтты. Һәр кемнең кәефе яхшы иде. Шарлар, чәчәкләр белән бәйрәм оештырылган. Чаллар әйтүенчә, 1 майда бергә җыелу бу инде аларның традициясе. Хәтта начар һава торышы да беркем якмышауламады. Погода – это для нас всегда очередной сюрприз. И мы, когда готовимся, мы готовим и одежду разную, и на теплую погоду, и на дождливую. У меня универсальная куртка. Я даже без зонта могу ходить. Почти полвека хожу на первомайские демонстрации. Прекрасная форма. Вот сейчас жалко, что не состоялся концерт. Но мы рады. У нас прекрасное настроение. Мы общаемся друг с другом. И мы все рады тому, что мы трудовой коллектив. Что здесь наш профсоюз. Чаллы халкы шулай ук ни өчен 1 май бәйрәмен шулай яратуларын да әйтте. Моннан тыш төрле хатирәләрне дә яңарттылар. Праздник замечательный. Еще с советских времен он у нас в память, этот праздник, мир дружбы, мира, труда. И вот мы приходим по этой традиции на площадь, еще раз порадоваться, еще раз встретиться, всем пожелать мирного неба над головой, всего самого замечательного, жить, радоваться. 1 мая – это всегда праздник, праздник весны, труда, единения. Очень хорошие концерты проходят. Мы раньше всегда ходили с транспарантами, с цветами, с шариками. Это было очень интересно, очень было необычно и ярко. 1 мая для меня праздник, он всегда остается в душе, хоть, как говорится, мне очень много лет, но вот этот вот детский праздник, смех и вот улыбки горожан, то есть радует. Мой папа, труженик КамАЗа, каждый год нас с пеленок водил на демонстрацию. Папы нет, вот теперь мы за него. Ходим и радуемся в любую погоду. Традиция буенча 1 майда Чаллыда фонтаннар эшләтеп җибәрелде. Алар Тукай яр буенда, Энтузиастлар бульварында, Азатлык мәйданында эшли башлады. Алда тагын бер яраткан һәм көтеп алган бәйрәм 9 май. Җиңү көне алдыннан волонтерлар Георгий тасмаларын таратуны дәвам итәләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Встречай Пасху со свежими камчатскими деликатесами. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 29 апреля по 5 мая. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. Порадуйте себя и своих близких вкусным ароматным чаем Дарфорд Премиум. Элитный чай, тепло семейного очага.
ОАО «Риат» требуется мастер на производство, слесарь по ремонту и обслуживанию оборудования, рихтовщик, оператор производства формовочного полиуретана и пенополиуретана, кровельщик. Телефон 52 56 06.